Исәннәрмесез, адымнар вакыты җитте. Студияда Айза Шаймарданов һәм бүгенге тапшыруда. Республика тормышының экрандагы көзгесе Семни тапшыруына 15 ел. Алар тотынмаган тема, алар барып җитмәгән урын каламы? Проблеманы күрсәтә торган кешене бер кеше дә яратмый. Аларны күрсәтергә дә. Юнус Әхмәдҗанов пешергән тутырган тавыкны ашагач, Хрущев аңа Ленин орденын тапшыра. ТССР чорында халык ничек һәм кайда туплана? Әле генә ачылган ел ресторан бик популяр иде. 60 ел буе сәхнәдән төшмәгән артист Әсхар Шакиров уйнаган рольләр һәм тормыштагы уйналмаган чынбарлык хакында. Яңалыкны күңелем белән менә тамашачыга җаным белән аңлатырга теләдем. Алар бызны кыздырырга һәм тамашачыларны җырлатырга әзерләнә. Акбарс һәм быелгы плей-оффтан нәрсә көтәсе? Наверное, вы не хотите, чтобы мы плакали. Тапшыруны без бүген бер мөһим юбилейдан башларбыз. Яшь ягыннан карасаң, ул яшүсмер вакыт, тупланган белем һәм тормыш тәҗрибәсе буенча ак сакал яше булыр. Нәкъ бу атнада безнең каналда чыгучы Семни тапшыруы үзенең 15 еллыгын билгеләде. Телевидение ясылыгы белән исәпләсәң, бу озын гомерле программа. Гомумән, соңгы 15 ел республикада зур үзгәрешләр чорайды. Тулы бер дәвр. Илдә республикада барган сәясәтнең, икътисадның, гомумән кеше тормышының үзгәрүен Семни аша күзәтергә була. Өстәп тә әйтик, Семни республика яшәешенә, сәясәтенә тәэсир итеп килә. Аларның репортажларыннан соң хөкүмәт дәрәҗәсендә карарлар, дәүләт программалары кабул ителә, җинаять эшләре ачыла, җитәкчеләр кәнәфиеннән алына. Бар да бар. Ни өчен Семни республиканың көзгесе ул? Әлеге 15 ел безнең күз алдыбызга ничек килеп баса? Здравствуйте. В студии Ильшат Аминов, и я очень рад новой встрече с вами. Нәкъ 15 ел элек Семни тапшыруы шулай башланып китә. Алыштыргысыз алып баручысы Ильшат Аминов студияда республика хәлләренә профессиональ журналист бәясе бирә. Барган вакыйгаларга аналитик күзлектән карый. Есть ли сходство между рескомом коммунистической партии и духовным управлением мусульман? Громогласные оппозиционеры ушли в светлое прошлое. Казанның 1000 еллыгы алдыннан ачылган тапшыру тиз арада республиканың төп аналитик программасына әвереләде. Сәясәттә Мәскәү белән Казан арасы Законодательство унифицировано, договоры уходят в прошлое. Эчке мәсьәләләр, социаль тормышта аз керемле кешеләрне яклау һәм гаделлек кайсы өлкәне алсаң да тапшыруда иң кыю фикерләр яңгырый. Больше нам показывать в Казани нечего, и других экскурсионных маршрутов в этом городе не предусмотрено. Журналист материалларының алыштыргысыз сыйфаты беренче сүзеннән соңгысына кадәр объективлык, теманың төбенә төшеп җитү, халыкчанлыкка йөз тоту, урыны белән ирониягә дә күчү. Люди не приходили на избирательные участки только по самым уважительным причинам. Понос был у меня, терпения нет. Живот болел. 15 ел эчендә республика үзгәрде. Аның белән Семни да программа чыга башлаганда әйтик, Танайка төзелә генә башлый, ә хәзер ул елына 15 миллион тонн нефть эшкәртә. Алабуга икътисади зонасы әле планда гына булса, хәзер анда 70-гә якын завод уңышлы эшли. Елабуга, конечно, это не Париж. Иннополис шәһәре планда да булмый, хәзер ул Россиянең иң яшь һәм IT шәһәре. Һәм булар барысы да Семни объективы аша чагыла. Экранга карасаң, Бушкырда шәһәрләр үсеп чыгуын гына түгел, алып баручы хәбәрчеләрнең дә ничек үзгәрүен күрергә мөмкин. Хәтта республика җитәкчеләренең дә. Мы, конечно, очень разочарованы тем состоянием цены зерна, который сегодня есть. Однако одно из последних великих строек социализма так и не суждено было сбыться. Последний дубль, и все, я ухожу, я замерз. Последний дубль. 15 ел, тулы бер дәвр. Бу вакыт эчендә 2 тапкыр студия яңартыла. 700 тапшыру, 4000 сюжет эфирга чыга. Семни журналистлары булмаган континент калмый. 20дән артык ил, 100 шәһәр: Барселона, Копенгаген, Лондон, Берлин, Истанбул, Нью-Йорк, Вашингтон, Бостон. Бу программа республика белән бергә үзгәрде. Чөнки менә төрле вакыйгаларны без республика белән бергә үтәбез, төрле проблемаларны йөрәк аша үткәрәбез. Монда инде иң беренче тел проблемалары үзебез белеп торасыз. Татарстан Республикасының киләчәге һәм бүгенге көнгә аның үсүе, татар мәдәниятен, татар мәгърифәтен саклап калу, үстерү. Пришлось, можно сказать, на голом месте создавать этот проект. Концепция. Мы подошли очень серьезно. Апас районында бер кибетне законсыз рәвештә рәсмиләштерергә уйлаганнар инде. Моның өчен күршеләрнең килешүе кирәк. Һәм шунда килешүгә кул куйган кешеләр арасында мин изләп тапканым 2000 елга бер бабай бар. 2010 елда булган бу хәл. Бабай 2000 елда үлгән.
если верить документам, свою подпись поставила спустя 6 лет после смерти. Һәм шуның үлгәнен исбатлар өчен бөтен апас зиратын билдән карына җырып, шуның каберен эзләп тапкан идек. Рамис Латыпов Семнеда журналистик шүрләре жанрын әзерләүче иде. Аның стиле ришвәтченең чын йөзен ачар өчен байлыгын күрсәтү. Үзләштерелгән акча ул банкка счетка салынмый. Ул күпчелек очракта шушы күчемсез билеккә күчерелә, йорт, фатир. Соңгы елларда шундый бер тенденция бар иде, урман уртасына салып куела, урман читенә, агачларны кисеп, я елга читенә. Семненең фатихасыннан соң балык бистәсе белән Питрәч районнары башлыклары кәнәфиләре белән хушлашты. Бу район башлыкларын эшләреннән алдылар. Бу башка район башлыклары өчендә бу эшебез нәтиҗә булыр дип һәм андый күренешләр башка булмас безнең республикада. Проблеманы күрсәтә торган кешене бер кеше дә яратмый. Аларны күрсәтергә дә авыр, чөнки төрле кешеләр кымаучаулый башлыйлар. Ансында беләсез. Камачауласалар да Семни күтәргән проблемалар хәтта хөкүмәт дәрәҗәсендә яклау таба. Мисал өчен тарихи объектларны саклау. Ул биналарның һәрберсенең дә үзенең хуҗасы бар иде. Без ул хуҗаларын табып, хәтта фотографияларын күрсәтеп сюжетлар ясаган идек. Аннан соң да әкренләп эшләр кузгалды, программа кабул ителде. Мин уйлыйм, менә нәкъ безнең менә сюжетлар аркасында да бу эш алып барылды дип уйлыйм. Это столько маршрутов было. 2 ел элек Михаил Любимов шәһәр-ара автобуслары бетерелүе турында сюжет эшли. Шушы репортаждан соң президент тиешле карар кабул итә. Это не моя заслуга, это заслуга программы, которую президент смотрит. И в тот же день буквально было дано распоряжение, и мы действительно явились инициатором возобновления пригородного сообщения автобусов, которые были забыты вообще людьми, стоящими, значит, на проезжей части, тянущими, значит, эту руку. Бу Семне тапшыруының редакциясы үз бүлмәсе, ләкин корреспондентларны тулы составта очрату һич мөмкин түгел, чөнки кемдер хәзер читтә төшерә, кемдер монтажлый, кемдер текст яза. 15 ел элек Семненың бөтенләй үз бүлмәсе дә булмаган, үз монтаж бүлмәсе дә. Бүген программа өчен 20 кеше эшли, шуларның 6-сы корреспондент. Не зря программа 7 дней, она оправдывает свое название. Работаем 7 дней. Ну, лично я здесь не спала еще, но я не удивлюсь, что это может произойти. Но, например, такие корреспонденты, как Михаил Любимов, Тимур Бекмурзин, это легко. Һәм 15 ел зур хезмәткә бәяне тамашачы бирә. Алар ерак авылдагы бер абзыйдан башлап, югары кабинетларда утыручыларга кадәр. Минемчә, бу программага әле музейга иртәрәк. Аның әле потенциалы бар, аның әле темалары бар. Менә мин һәрвакыт журналистка әйтәм, менә сезнең шәһәрдә күпме кеше яши? Алар әйттеләр, 20 мең. Әйтәм, менә сезнең 20 мең сюжет бар әле. Шуңа күрә безнең республикада күпме кеше яши? Менә шу катлы сюжет бар әле бездә. Айза Шаймарданов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Ил терәге икмәк дигән халык. Гомумән татар халкы традицияләрендә икмәк, он, камыр ризыклары үзгә бер хөрмәтле урын тота. Татар кулинариясын бренд дәрәҗәсенә күтәргән аш остабыз Юнус Әхмәтҗанов бар. 28 февральдә аңа 93 яшь тулган булыр иде. Татар автономиясенең ресторан җәмәгать туклану урыннары аның рецептлары нигезендә пешергән. Соңрак татар ризыклары бөтен союзда таныла. Тарих гасыр ТССР сәхифәсендә без бүген ТССР халкының ничек һәм кайларда туклануын өйрәндек. Карагыз әле. Айгөл Бәдретдинова нинди кызыклы мәгълүматлар тапты. Горчички. Эх, совет ашханәсе, совет табыны. Әлеге сүзләр генә дә шул хәтлек сагыну хисләре тудыра. Ул чакта азык-төлек төрлелеге күп булмаса да, совет кешесенә бәхет өчен күп кирәк булмаган. Шул ук аш, бәрәңге буламыгы белән кәтлит, компот, әйтеп үтәргә кирәк, бик үк кыйммәт тә булмаган. Совет кешесенә бер тапкыр менә шулай ашау 50-70 тиенгә төшкән. Совет вакытында кебек, шулай ук подносны алабыз да, линия раздачасы белән китәбез. Монда шул ук совет вакытындагы токмаш, кияү пилмән. Техник-технолог Нәзирә Ашимова җәмәгать туклануына 1981 елда ул вакытта башкалада яңа гына ачылган Казан утлары ресторанына килә. Татар халык ашлары бүген дә шул ук, әмма мондый рестораннар хәзер юк инде ди. Беренче катында табигать нигъмәтләре кибете, икенче катта ресторан була. Открытие нового магазина, отвечающего современным требованиям, достойный вклад кооператоров Татарии в решение продовольственной программы. Хәзер булмаган лось, кабан итибары шуннан без ашсулар әзерлидерик. Районнардан китерелгән азык-төлектә Казан утлары рестораны да тиз арада популярлык казана.
Танцлар, мероприятиялар, туган көннәр, кеше ял итәргә киләдер ул вакытта, бүтән ял итәргә барырга урын юк бит. Шуңа туклану урыннары арасында көндәшлек тә көчле була ул заманда. Казан утлары, Акчарлак, Нарат һәм башкалар тәмле ашатмасаң бүтән килмиләр. Еще что будете? Не забудьте, пожалуйста, вот это. Рыбу. Да, килечки. Һәр пәнҗешәмбе балык, атаклы татар кыздырмасы, ана ашарга ил төбәкләреннән киләләр. Сыйфат стандартын әле 60-нчы еллар ахырында легендар ашсу остасы Юнус Әхмәтҗанов булдыра. Ул ашкан татар ашлары йорты Тассырның бренды. Кулинар Мәккә дип тә йөртәләр бу ресторанны. Элекеге кебек кешеләр белән гөрләп тормаса да, Бауман урамындагы бу танылган йорт туристларны җәлеп итә. Без татар ашлары йортының йөрәгендә, тирәк кенә кеше була торган камыр цехында, нәкъ менә монда легендар эшпишмаклар, өлешләр пешерәләрдән. Совет заманынан әллә ни үзгәрмәгән. Бүген дә монда шулык рецептлар буенча ашлар әзерлиләр. Бүген Гөлсин апа, нәрсә әзерлисез? Нинди рецепт буенча? Эшпишмаклар әзерлибез. Юнус Әхмәтҗановның рецептлары буенча бик тәмле булачак. Ышанам. Исәнсез. Менә ул рецептларны уйлап тапкан Фатыйма апа, Юнус Әхмәтҗановның укучысы. Аның белән бергә алар район авылларга йөреп рецептлар җыялар, яңаларын уйлап табалар. Шулай мәсәлән, сметанник туада. 90-нчы елларда азрак изменение булды бит инде. Молочный комбинат китерә башладылар сметананы. Каймак пәрәмәче уйлап чыгардым мин. Яраттылар, шулай итеп без бүтән сметаннарыбызны сатып бетердек. Тассырдагы рецептлар Мәскәүдәге Олимпиадада да беренче урынны яулый. Дөрес пәрәмәч өлеш дип татарча аталганга башта кертмиләр, әмма Юнус Әхмәтҗанов хәйләсен тапкан. Бульон с пирожками дип куя. Менә шундый примерно әйтәм мин сезгә. Шулай итеп без барыбер үзебезнең национальный татарский блюдоларны һәр вакытта менюга куйган идек. Ленин орденында Юнус Әхмәтҗановка Хрущев тутырган тавыгын ашап карагач биргән дигән сүзләр йөри. Аның ашларыннан Юрий Гагарин да, Валентина Терешкова да авыз итә. В 1980 году в мае исполнилось тоже 60 лет нашей ТССР республики, и у нас в Нарате был правительственный банкет. Чәк-чәк белән каршы алалар Тассырда, тавык бавырыннан жульен белән узаталар. Каждый мог позволить советское время, потому что... Совет заманында һәр кешенең ресторанга бару мөмкинлеге булган. Хезмәт хаклары бер төрле 100 сум, ресторанга килеп 2 сумга ашап китеп була иде. Кеше күп йөргәнгә анда ләгү мөмкин түгел иде. И по сей день мы дорожим своей национальной кухней, ее очень любим. И благодарны Юнусу Ахмедянову, который поднял эту кухню в ранг искусства. Он мог любого пригласить и сказать: ты можешь это приготовить? Ты говоришь: конечно, давай завтра я тебя жду. Одевал он тебя в халат. Юнус Әхмәтҗанов мирасын таныккан совет рестораннарының күбесе ябылды инде. Сагыну хисегенә калды диярсез, әмма бу алай түгел. Казанда ярты гасырдан артык эшләүче тиз туклану урыннары бар. Әлеге данлыклы пилмән йорты бүген дә үз эшен дәвам итә. 68 ел элек итле сумса пешерү урыны буларак ачылган әлеге туклану пункты әле Сталинны күреп калган. Бүген монда Казанның бүтән районнарыннан пилмән ашарга киләләр. Күңелне бирә кирәк инде. Күңел беләшәсәң бөтенләй матур була, тәмле була. Шуңа күрә яраталар да безнең. Дөресен әйткәндә, Әхмәтҗановны беләшибез. 83 год сборник рецептлар. Основном шуны беләшибез. Төрле кеше килә. Монда уже улаеп беткән кешеләр киләләр. Алар мондагы рядом общежитиедә яшәгәннәр, студент вакытында хәзер керәләр дигән. Надо же шундый точкаларда калган икән әле. Как вернулись в нашу молодость, вернулись в наше прошлое дип чыгып китәләр. Дяденька, опустите, пожалуйста, мою копеечку. Яшьлеккә кайтарган тагын бер совет атрибуты ул газлы су аппаратлары. Аны һәркем хәтерли. Совет чорында газлы суны идәдә ясарга мөмкин булган. Менә шушындый сифоннар ярдәмендә ул 9 сум 50 тиен торган су саласың, газ баллоннарын урнаштырасың. Менә шулай итеп. Һәм әлеге төймәгә баскач су газлыга әйләнгән. Дитя мороженое, его бабы цветы. Смотри, не перепутай. Бер генә совет баласы да туңдырма ашамыйча үсмәгән. Тассырда да җитештерәләр аны холод предприятиесендә. Республика территориясендәге зур оешмалардан Казан ит комбинаты, Яшел Үзәннең сөт заводы, алар Тассыр ашханәләрен азык-төлек белән тәэмин иткән. В сутки завод способен переработать 25 тонн высококачественного молока. Тассырдагы туклану тарихына тәмле нокта куясы килә. Алдагы видеоны карагач, хатирәләр кузгалып, йөрәге җу итеп куймаган Татарстанда булмас мөгаен. В одном цехе печенье, в другом карамель. Дальше батончики, ириски.
Данлыклы Заря фабрикасында республика бренды булган Татарстан торты, грильяж, птичье молоко, КамАЗ тортлары җитештерелә. Аларга чират иртәнге 5-тән җыела башлый иде дип искә төшерәм эшләүчеләр. Мучной цех по производству. Камыр цехы 3 сменада эшли иде. Көнме, төнме, гади көнме, бәйрәмме, җитештерү процессы 1 минутка да туктап тормаган. Продукция җитмәгән. Тортлар шул кадәр популяр була, Татарстанда гына түгел, Россия төбәкләрендә дә. Элек ризык тәмдерәк иде диләр күпләр. Бәлки ул шундый тансык булгангадыр. Тасырның ашсу осталары татар ашларын сәнгать дәрәҗәсенә күтәрсә, бүген Татарстанда эшне дәвам итүчеләр татар милли ризыкларын япон, итальяннарныкы кебек халыкара дәрәҗәгә күтәрергә хыяллана. Айгөл Бәдретдинов, Алмаз Зыядинов, Ренат Сафин, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Бу атнада Конституцияга кертеләчәк үзгәрешләр буенча Россия күләмендә фикер алышу дәвам итте. Илдә сан ягыннан икенче зур милләт буларак Татарстаннан читтә яшәгән милләттәшләребезне дә кайгыртып, безне әлбәттә туган телне саклау һәм аны өйрәнү мөмкинлегенең илнең төп документында ничек билгеләнүе бурычы. Бу сорауны Владимир Путинга Фәрит Мөхәммәтшин юллады. Не будет ли ущемления, не будет ли каких-то запретов и насколько это будет прописано в Конституции? Чрезвычайно важные вещи языковое многообразие для России, для многоконфессиональной и многонациональной страны. Я много раз говорил об этом, много раз говорил о том, что наша сила в том, что мы такие разные. Я хочу это прочитать. Государство гарантирует сохранение этнокультурного и языкового многообразия. Бу телдә сөйләшәләр, яратып аралашалар, иң мөһиме анда иҗат итәләр икән. Аңа куркыныч янамый әле. Менә яраткан артистыбыз Әсхәр Шакиров иҗатын алый. Аның кебек шәхесләр, иҗатчылар, милләтпәрвәрләр булганда безне гомумән тел мәсьәләсе борчырга тиеш түгел. Февральдә улы хөрмәткә лаек Әсхәр Шакировка 80 яшь тулды. Мәктәптә бер хыялда куянды. 20 илек авылда bir нинди радио тыңлаганнары юк. Гомерендә тир артистны күргән кеше түгел. Бүген аның тормыш сандыгында 60 еллык артист тәҗрибәсе бар. Әсхәр гарәп теленнән алынган исем, мәгънәсе буенча якты дигәнне аңлата. Әгәр дә Әсхәр Шакиров турында сөйләсәк, аны татар театрының бөек артистларының берсе дип атарга мөмкин. Ә ул сәхнәләштергән персонажлар чыннан да ниндидер үзенчәлек, яктылык белән аерылып тора. Сезнең хезмәт кенәгәсендә 61 елда килгәнсез диме Камал театрына? Шуннан соң нинди булса да язу бармы тагын? Менә инде киләсе елга инде исән булсам 60 еллар шул театрда эшләгәнемә. Әйберләр язылганы юк. Мин сине шундый танымадым кабар. 60 ел сәхнәдә Исмәгыйль, Зариф, Мансур, Әбүзәргәрәевич. Мин берничә үземне 80 яшькә җитәрмен дип уйламадым. Бәлки бу гомер буе күп очракта бабайлар ролендә уйнагангадыр ди артист. 25 яшендә үк аңа олы яшьтәге абзый булып сәхнәгә чыгарга туры килгән. Шу сырын миннән, әле син исәнмени дип. Без сине күргән вакытта да син бик картыйң бит. Ничек шулай? Әле син гына йөрисең дип. Бер дә карт түгел әле. 80 яшьтә булса да төз буйлы, мәхәббәт гәүдәле асыл ир заты. Тумышы белән Әсхәр Шакиров Азнакай якларыннан яңа фикер булса, яңалык алып килсә, әсәр менә шул яңалыкны күңелем белән менә тамашачыга җаным белән анатырга теләдем. Я был и небом, и землей, и горами. Театр тарихындагы иң танылган буын Щепкинчи ул. Күп рольләр параллельно төрле рольләр булды, чөнки без бер-беребезгә аңлашабыз. Аңы, белеме менә сәхнәдә күренеп тора. Әсәргә барсына да үзенең аерым карашы бар. Тыштан бик җитди күренә, эчтә аның шул кадәр ул юморга бай кеше. Инде ул кино артист булып туган шикелле, беләсез, ул шул кадәр кинематографик яктан бик инде отышлы. Әсхәр Шакировның кинода төшү тәҗрибәсе Абдулла Алиш роленнән башлана. Татар телендәге беренче телевизион роле Юлдан язган әсәрендә. Әлеге пьесаны 1969 елда Әлмәт сәхнәсендә дә куялар. Безнең ул көнне бөтен проблема әле спектакль ничек була түгел. Шәшне ничек матур итеп эшләргә, ничек кайсы күлмәкне кияргә, Әсхәр абый алдында матур күренергә. Ул вакытта 60 ел элек бүген дә күпләргә үрнәк. Аның уены бит ясалма түгел. Менә аның уенында менә кино актерларыннан таләп ителә торган табигыйлык бөркелеп тора. Ул менә фикер йөртә белә торган артист. Ул бер сүзендә юкка гына әйтми. Иң әһәмиятле сыйфаты милләтпәрвәрлеге диләр. Татар теле милләте дип җан атучы кеше ул. 80 елларның ахырында инде мин мәйданнарга чыга башлаган идем. Нишләптер миндә татар халкының шул хәтле изилгәнлеген күрдем.
Шул хәтле кеше үзенең теләгәнен эшли алмый. Үзенең хыялына омтыла алмый. Ул хыялны тормышка ашыра алмый. Менә шушы фикерләр күрәсең миңа җанга кергән булганнар һәм мин әлбәттә әйтәм бит бернигә карамыйча чыгышлар ясыйдыр инде. Дәүләт кеше бүген аныкларына татар телен өйрәтү белән мәшгуль. Минем халкым телсез калмас. Калмаячак. Телсез татар булмаганны ул барыбер аңлаячак. Барыбыз да телсез калсак. Рания Абдрахманова, Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Без бүген тапшыруда икмәк турында да, тамаша хакында да сөйләдек. Менә хәзер кадак вакыты һәм Данил Сафаров анда атнаның вәт тамаша диярлек вакыйгаларын туплады. Исәнмесез. Узган юлы гына сөйләгән идем. Шнур партия ростага кергән һәм депутат булмакчы. Show must go on. Инде Валерия да үз фиркасын булдырырга йөри икән. Хәләл җефете Пригожин абзый әйтүенчә, яңа сәяси оешмага күбесенчә артистлар һәм спортчылар керәчәк ди. Ә партияның атамасы «Сильные женщины». Әлеге хәлләрне ишетеп, элекеге няшный прокурор, ә хәзер Дума депутаты Наталья Поклонская бу «Сильные женщиналарны» утка тотты. Тиздән голубой огонёкны да Думада төшерәчәкләр инде диде ул. Ә Киркоров белән Басков нинди канун проекты тәкъдим итәчәк, дип шимәтә Поклонская. Мы заслужили все дизлайки. Безнең татар җырчылары да руслардан калышмый. Безгә дә дәүләт советына йолдызларыбызны барлый башларга кирәк. Тем более кайберләре инде актив эшчәнлекне башлады кебек. Төрле фракцияләргә оешалар, бер-беренә компроматлар агзалар. Даешь, понимаешь, ландыш белән иркәне депутатлыкка. Гади генә хезмәт укытучысы аркасында азнакай бөтен илгә шаулады. Абзый дәрескә, ничек дип әйтим инде, бераз гадәти булмаган хәлдә килгән. Моны хәтта Мәскәүдә күрсәткәч, укытучыны эштән алдылар. Ә укучы һәм ата-аналар аны киресенчә яклап чыкты. Балалар аны бик ярата, аның куллары алтын ди. Алайса, ник видеога төшереп белдегез балалар? Трудовик. Нишәмә мәзәктә сөйләнгән һөнәр иясе бит ул. Интернет халкы да икегә бүленде. Берәүләр мәктәптә мондый хәлләргә кискен каршы, икенчеләр исә, нәрсә инде сез, кайсыгызның мәктәптә трудовиге эшмәде дип яза. Ә бер уйласак, кем ул трудовик? Баланы реаль тормышка әзерләүче кеше. Ә кайберләре баланы зурлар тормышына әзерләүдә бераз арттырып та җибәрә. Хәер, баланы бездә зурлар тормышына садиктан ук әзерли башлыйлар. Бу атнаны Пермдагы балалар бакчасында кышны менә мондай җыр белән узатканнар. Масляна масленица, весело резвились, водка, пиво и вино, в общем, отравились. Борчылмагыз, балалар. Сезне әле мәктәпкә кергәч тә күңелле җырлар көтә. 1 сентябрь линейкасында. Ә монысы чаллы. Бу юлы җыры бераз хәләлрәк. Туй машиналары кияү белән кәләшне көткән арада бер шофер музыканы көчәйтеп куйган. Ә якындагы садик балалары рәхәтләнеп дискотека оештырганнар. Тәрбиячеләргә әйтәм, ник азаплыйсыз сез балаларны биетмичә? Куйгалагыз әле шуларга бераз драйвовый треклар. Тамаша белән дә дәвам итәбез әле. Акбарс хоккей командасы плей-оффны башларга тора. Ул безнең брендыбыз да, быел милли традицияләрне кертеп җибәрүчебез дә. Сезон барышында ул клуб үз уеннарына иң күп тамашачы җыйган клуб буларак таналды. Моның сыры нидән гыйбарәт? Быелгы чемпионатның төп интригасы дибез инде. Көтелмәгән билгесезлеге нәрсәдә иде? Яңа тренерның сыналуымы? Яңа состав хоккейчыларының уйнау осталыгымы? Илдар Сафиуллин да фаразлар корды. Тамашачыны елатырмалар, әллә җырлатырмы? Акбарслардан ваннага кереп тә лифтта да качып булмый. Аларны хәзер әбиләр дә, бәбиләр дә таный. Иртәнге аш вакытында да кичен ишек алдында тәрәз ачсаң да күзгә Данис Зарипов күренә.
Илюшка сейчас пьет чай в границ. Ак Барс клубы плей-оффка багышлап әзерләнгән бу кызыклы ролик хәзер кулдан кулга, телефоннан телефонга күчә. Бу аңлашыла да. Сезон буе команда әйбәт уйнады. Плей-оффка да алар бик әзерлекле рәвештә керә. Команданың көчле булуын бер күрсәткеч раслый. Ак Барс бу сезонда тамашачыларның күплеге буенча рекорд куйды. Это говорит о том, что команда играет, и всем зрителям ваша игра нравится. Бу сезонда без трибуналардагы тамашачыларның күплеге ягыннан иң югары күрсәткечкә ирештек. Сезнең уйныгыз халыкка ошый дигән сүз. Ак Барс конференциядагы лидер булганга уенны үз бызында башлый. Беренче пар буларак нефтехимикның эләгүе көтелмәгәнчә. Әле кыш уртасында гына Түбән Камалларның Гагарин кубогы өчен көрәшкә чыгуына күпләр ышанмас иде. Ләкин Вячеслав Пусаев уенчылары көчле омтылыш ясады. Гомуми осталык ягыннан Казанлар өстенрәк. Шулай да кыенлыклар шактый. Ахыргы уеннарга күз салсак, Ак Барс аутсайдер Рига клубын авырлык белән отты. Моннан Спартакка җиңелде. Салават Юлаевны күпчелектә калгач кына җиң алдылар. Казан клубы КХЛда чыгыш ясаган иң яшь коллектив. Легко не будет. Ребят, ну я что говорю, у нас для этого есть все. Плей-оффта җиңел булмаячак. Безнең командада лидерлар, кубокны яулаган спортчылар бар. Шул ук вакытта яшьләр дә үз өлешен кертер. Чагыштыру өчен узган сезонда Зинатулла Билетдинов җитәкчелегендә барслар плей-оффка бик көчле формада керде. Шулай да беренче раундта ук төшеп калдылар. Быел белгечләр фикеренчә Ак Барска нидер җитеп бетмәй. Данис Зариповның да имгәнеп 3 атнага уенга чыга алмавы хәлне катлауландыра. Без Зинатулла Билетдинов белән элемтәгә кереп, аның бәясен ишеттек. Они весь сезон уже играют. Сезон дәвамында бик яхшы уйнадылар. Баш тренерның тырышлыгы күренә. Плей-оффта яшьләргә тәҗрибәле хоккейчылар булышыр дип уйлыйм. Ярышның асылы да шунда бит. Югалып калмаска, үзеңне күрсәтергә кирәк. Александр Нордон, жанатар, комментатор, спортчыларны укытучы мөгаллим дә. Бу сезонда ул Ак Барсларны диккать белән күзәткән. Я бы игру Ак Барса во многом назвал такой организованный хаос. Мин Ак Барсларның уенын оешкан хаос дияр идем, чөнки әйдә баручы уенчылар чылбыры юк. Составка яшьләр кушылып тора, тотрыклылык җитми. Шуның нәтиҗәсендә кайчакта голлар үткәрәләр. Ләкин шулай да алар беренче урында. Бу иң мөһиме. Искә төшерсәк, Ак Барс сезонны җиңүләр белән башлап җибәрде. Алар 60 уенда үз бызында нибары 4 тапкыр оттыра. Читтә уйнаганда 14 мәртәбә җиңелә. Уен системасында күп нәрсәне үзгәртә алдылар. Хәзер барлык хоккейчылар җөмитә һәммәсе дә саклана белә. Я видел начало сезона. Миңа Ак Барсларның сезонның башындагы һәм ахыргы уеннары ошады. Урта өлештә күңелгә хуш килмәгән иде. Хәзер алар бердәм комбинацияле хоккей күрсәтәләр. Үземнең фаразларым буенча Ак Барс финалга чыгарга тиеш. Иң тугры жанатар Татарстан президенты плей-офф алдыннан быел да команда белән очрашты. Буздагы ярышны ул милли бәйрәмгә тиңләде һәм җиңелеп тамашачыларны елатмауны сорады. Ну вы сломаетесь, вы тоже наша команда, но мы будем плакать сильно. Наверное, вы не хотите, чтобы мы плакали. Жанатарларга чын бәйрәмне әлеге имгәнеп уйный алмаячак капитан Данис Зарипов та вәгъдә итә. Очень достойный результат. Даими этаптагы уеннар нәтиҗәсенә карап, без плей-оффта да уңышларга өметләнә алабыз. Бердәмлек, тырышлык бар. Президентның Сабантуй белән чагыштыруы юкка түгел. Гомумән бу сезонда Ак Барс командасы яңа традицияларны ныгытты. Ул чәкчәкләр, түбәтәйләр белән истә калачак. Эй, алмагачлары, алга Ак Барслары. Әнә плей-оффка атап Галиәскәр Камал театр артистлары Ак Барсларга багышлап җыр да чыгарган. Спектакль башланганчы телефоннан хоккей карап алалар. Фикерләр төрле. Кайбер елларны биләр вакытында ничектер нишалкы неватка гына башлый иде дә, соңа әкрен үсә килеп, бум, Кубок Гагарина безнеке була иде. Җиңүгә омтылышлары шуңа күренеп тора. Ул Азиядән әйтәсеңме? Ул Данис Зарипов үзе безнеке, ул Галимов. Монда кергәч сорыйлар, ну ничек кем алырга может кубокны ди. Кем алсын әйтәм, үзебез инде шулай дип мен әйтәм. Өметем зур минем. Хәзерге вакытта без Ак Барс клубы базасының нәкъ үзәгендә басып торабыз. Менә бу безнең хоккейчылар яуланган җиңүләр хәзинәсе дәргә мөмкин. Монда төрле елларда яуланган кубоклар һәм күргәзмәнең иң түрендә ул Гагарин кубогы. Гадәттә спортчылар арасында шундый гыйбарә йөри. Җиңү яуладың икән, аны икенче көннек онытырга кирәк, алдагы максатларны төгәл итеп үтәү өчен. Ләкин Казан клубы яуланган җиңүләр һичбер качан да онытылмаячак. Нәкъ менә шушы балкып торган кубоклар кебек, аларның җиңүләре дә тарих битләренә алтын хәрефләр белән язып куелган. Хәерле сәгатьтә Нефтехимик белән беренче уен 2 март көнне Казанда уза. Татарстанның бер командасы һичшиксез алдагы этапка чыгачак дигән сүз. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Ишак Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Без исә сау булашабыз, киләсе очрашуга кадәр исән-имин булыгыз.